Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы мин гамажларымны салдым. Халык санамышларын ашансаң, Роберт гамажларын сала икән, дөньяга яз килә. Душанбеде Восточный космодромы төзелеше генераль подрядчысы Казан төзелеш оешмасы офисына УБЭП һәм тикшерү комитеты тикшерүчеләре килде. Рәсми сәбәп — миллиард ярым сумлык салым түләмәү сәбәпле ачылган җинаять эше. Экономияләгәннәр ярар, кем белән булмас бу хәл. Казан-Стамбул самолетының Душанбеде җирдән күтәрелгәч шасси ябылмаган. Нәтиҗәдә очкыч Казан өстеннән әйләнгәндә Мәскәүгә очкан. Анда пассажирларны башка самолетка утыртып Төркиягә җибәргәннәр. Очкычка билет алынган, бер кап тәмәке дә мишәйт итмәс иде андый чакта. Путин аңа тагын 2 срокка президент булып сайланырга рөхсәт итүче законны имзалады. Язмышыңны үзеңнең хәл итәсең килсә, лайк куй. КХЛның Көнчыгыш конференциясе финалы кайнар яңалыкларга бай булды. Казанда узган сериядагы 2нче матчтан соң Омск командасы капитаны Емелинны авыр хәлдә дәваханага китертәләр һәм монда башланды. Әле наркотиклар диләр, әле алкоголь, допинг, әле бавыр күчертеп утырту. Нәтиҗәдә аны Мәскәүгә алып китәләр. Татарстанның Ичке эшләр министры соңрак наркотиклар куллану турында эш ачкан. Кыскасы, бу хәл ни белән тәмамланыр билгесез. Уенчыга сәламәтлек телибез. Татарстан Республикасы мөселманнар дини нәзарәтендә Рамазан аенда 13 апрельдән 12 майга кадәр кояш баегач ковидтан вакцина кататырга тәкъдим иткәннәр. Шәһәр йокыга тала, туклану урыннары эшли башлый, вакцинация башлана. Афганистанда татар милләтеннән икәнлекне күрсәтеп була торган паспортлар бирә башлаганнар. 2021 елның мартында ил хөкүмәте президент ярдәме белән гражданлык паспортларына татар милләтен керткән. Беләсеңме, бу менә вкладышларны мишәрләр уйлап чыгарган. Нинди мишәрләр? Афганистан мишәрләре. Төлкалар цыкылдамы? Тыр-тыр-тыр-тыр-тыр-тылдый. Татарстанда Алабуга районы башлыгы коронавирустан прививка ясатканын видеога төшереп, Инстаграмга урнаштырган һәм башка кешегә тапшырып челлендж башлаган. Челлендж вакцинация турында. Район администрацияләре буенча Пол это лава уенын башламагач та рәхмәт инде. Гүзәл, менә Алабуганың кайбер подъездларына күз салсаң, анда вакцинацияны хайран кеше ясаткан. Татарстанның инвестицион үсеш агентлыгы ролик әзерләгән. Аннан аңлашылганча, килешүдә инвестор имзасын алу өчен аның каршында бераз биергә кирәк. Чынлыкта инвестор теләсә нәрсәгә имзасын куярга әзер ахыры. Агентлык хезмәткәрләренең биюен генә карарга мәҗбүр итмәсеннәр инде. Россия Федерациясе оперштабы ковид аркасында Төркиягә очышларны туктату мәсьәләсен хәл итәчәк. Роспотребнадзор мәгълүматы буенча яңа штамнар нәкъ менә шуннан кайтартылган. Юк, теге самолет Төркиягә башка сәбәп аркасында очарга теләмәгән. Казанда мөселман хатын-кызлары чемпионда биергә өйрәтә торган Россиядә беренче мәктәп ачылган. Анда ир кешеләргә керү тыелган. Дәресләр вакытында тәрәзәләр ябыла, дәресләр видеога төшерелми. Гүзәл, план бар. Анда бит ир-атларны кертмиләр, име? Син барып кил дә, соңыннан миңа сөйләрсең барасын. Дуслар, узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Бүген 12 апрель, димәк, барчагызны да космонавтика көне белән котлыйбыз. Восток ракетасы галәмгә юл тота. Тукта. Күрәсезме, җир тирәле әйләнә. Тукта дим. Күрәсезме, тассыр аша уза. Сәламнәр җиткерә. Тәскәрә па сәлам, кайтасың бу. Тукта. Күрәсезме, Саратов янында туктады. Төште. Менә кешеләр тарала башлады икән. Барыгыз, югә кайтыгыз. Барыгыз. Бүгін 60 елдығы.